Банкаларны алам заранее, беренгini менә су на уровне. Камыш бистәсендә яшәүче Тәнзилә Миргалимова идән астын һәр көн тикшерә. Су идәнгә җитә язган. Тузлаган кыяр, помидор гөмбәләрне күптән алып куйган ул. Су шулай тора. Су әле бүген генә әзәйде. Әзрәк гел җир сиңә башлый. Әмма бу турыда баскычка элек су. Менә шулай такталар куябыз инде. Яз башында бөтенләй такта өстеннән. Канализация су торамы? Менә шул уровеньдә канализация елда качат итеп булмый, качат итәбез дә опять тула су. Безнең основной проблема кая чабырга белмибез. Безнең төшергәнне күргәч, моң зарын җиткерергә бөтен урам халкы җыелды. Бистә түбәнлектә урнашканга йортларга су керә диләр. Беренче елны безнең өйне бөтенләй басадыр су. Хәзер без анда забор мобили фундамент буенча. Хәзер өйгә керми. Порядка 40 домов. 40 йорт судан зыян күрә. Үзәк урамга чыгу өчен әйләнгечтән йөрергә мәҗбүрбез. Машинаны калдырабыз да резин итекләрне киеп судан җыяу барабыз. Оставляем здесь. Сапоги, соответственно, 2 пары обуви. Нина Фазлетдинова картлык көнендә шәһәр шаушуыннан туеп Камышка күчкән була. Иду и как бы не утонуть, как бы не упасть. Үзем судан барам, үзем уйлыйм. Тирән урынга төшеп егыламмы, коры җиргә чыгып җитеп булырмы дим. Без карлык кышны да, башка вакытта да куанып яшибез. Тик менә яз җиткәч, шатлык юкка чыга. Нам всем нравится. С душой из города Казани я переехала сюда. Бу бистәдә яшәүчеләр өчен яз иң яратмаган ел фасылы, чөнки көннәр җылткач, карлар эри бара, хуҗалыкларга су керә бара. Күргәнебезчә, хәтта менә монда юлда су астында калган. Инде берничә көн кыеп яуган яңгырлар хәлне тагын да катыландыра. Менә бу якта карлар эреп, хасил булган күл, хәтта җәй буенда юкка чыкмыйча сазлык булып ята диләр. Апрель башыннан, апрель ахырына хәтлек балалар чыга алмый, юлдан страдают мәктәпкә. Резиновый сапогак йөри алмыйлар бит инде. Батып, юж аяк белән китәләр. Аннары туалетлар эшләми. 21 век уж эти вопросы легко можно решить. Авыл җирлегендә кар күп булганга шундый хәл килеп чыкты диләр. Суның агып китәр урыны юк. Быел бит инде үзегез беләсез, кар бик күп иде. Вот. Былтыр мен инде хәтерлим, аның более-менее было благополучнее. Алайык түгел инде, да, кишләр җирләр, вот, поэтому җылы да бар иде аның. Вот. Зима такая, тут никак. Район башкарма комитетында белдерүләренчә, бу шәхси җирләр проблеманы хәл итү өчен алар ярдәм итәргә әзер, тик халык телевидение чакырса да район хакимиятенә мөрәҗәгать итүче булмады диләр. Җыелган кар суларын шушы урыннан йырып җибәрү өчен техника ярдәмендә эшне милекчеләрнеке булган җир кишәрлекләре аша башкарырга кирәк. Милекчеләр белән сөйләшәбез, су суырту вариантында карыйбыз. Моның өчен насос һәм помпалар кулланылачак. Ләкин бүген булган барлык ресурслар да Киек бистәсенә җәлеп ителгән. Анда шулай ук кар сулары күп җыелган урыннар бар. Камыш бистәсендәге кар сулары да суыртылачак. Башкарма комитетта әйтүләренчә, 2 көн эчендә Камыш бистәсен кар суларыннан арындыру өчен техника килергә тиеш. Питрәч районыннан Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы.